Узган җомгада Соба районында эшлекле сәфәр белән Кытай Халык Республикасының Татарстандагы консулы Сян Бо әфәнде мәгариф эшләре буенча 2нче сәркатип Лю Сюэцзяо консул атташе Се Сыци булды. Алар сәләтле балалар өчен Соба мәктәп-интернатына компьютер техникасын тапшыру тантанасында катнашты. Тулырак алдагы сюжетта. Укучылар кунакларны ипи-туз белән Кытай телендә исәнләшеп каршы алдылар. Шулай ук мәктәптә өйрәнелә торган телләрдә дә шигырьләр, халкыбызның милли көйләре яңгырады. Фаиза балалар эшләреннән ясалган күргәзмәне караганнан соң кунаклар 2нче катка күтәрелде. Кытай Халык Республикасының Татарстандагы генераль консулы Сян Бо әфәнде үз чыгышында Сабантуй бәйрәменә килгәч тә Соба районын бик ошатып киткәнлеген әйтте. Мы видим, как Сабинский район развивается, процветает. И это место очень понравилось мне и моим коллегам. А школа-интернат для одаренных детей, которые сейчас мы здесь присутствуем, я думаю, что это жемчужина Сабинского района. Только что посмотрел вот это выступление 3 класса. Я просто не ожидал, что они говорят по-китайски, поют по-китайски. Просто не ожидал, это для меня тоже как неожидание. Я надеюсь, что предоставленные нами эти компьютеры и техническое оборудование смогут внести свой хотя бы скромный вклад в обучение школьников в вашей школе. Район башлыгы Россия Кытай элемтәләренең барлык юнәлешләр буенча шул исәптән төбәк дәрәҗәсендә дә үсеш алуы хакында искәртте. Рәис Миннаханов Кытай Республикасында белем бирү системасының бик нык алга киткән булуын ассызыклады. Кайбер өлкәләрдә сезнең яхшырак булып чыга диде ул, кунакларга мөрәҗәгать итеп. Когда мы вместе, мы думаем, все наши желания сбудутся. Ну и огромное спасибо за вклад в наш район, в эту школу для получения образования. Без технологий, без техники никогда не усовершенствуешься. Надо самые современные технологии, надо сегодня уже идти в ногу. И я думаю, те вклады ваши, они, если прямо и даже не придет, как говорят, вселенная есть и все видит, она хорошим всегда возвращается. Но поэтому вам самое главное здоровье, берегите себя, и когда мы вместе, мы всегда все желания сбудутся. Ну, я думаю, наш район, как ваш дом, у нас двери всегда открыты. Мы должны вместе работать и радоваться жизнью. Ритм бию төркеме һәм 3нче сыйныф укучыларының чыгышы да кунаклар күңеленә хуш килде. Мәктәп директоры Нияз Дәүләтшин төпле белем бирү өчен заманча техниканың бик тә кирәклегенә басым ясады. Күрсәткән ярдәмнәре өчен кунакларга рәхмәт белдерде. Инде безнең мәктәбебезгә 8 компьютер һәм 2 интерактив панель тапшырылды. Бу оборудование безгә әлбәттә бик кирәк, уку процессында без аны һәр даим кулланырбыз. Безнең мәктәптә Кытай теле инде 9нчы ел укытыла. Biz Кытай халкының гореф-гадәтләрен, аларның телен мәшһүр дәресләр вакытында өйрәнәбез. Әлбәттә безнең мәктәптә инде барлык уңайлыклар да бар, ләкин бүген тапшырылган компьютер техникалары ул тагын да заманчарак, инде алар белән эшләү безгә, укытучыларга, укучыларга тагын да рәхәтрәк, камилләрәк булачак. Безнең инде районда, республикада мәшһүр төрле халыкларга бәйле дип әйтик инде шулай бит төрле конкурслар, бәйрәмнәр үтеп тора. Без инде шушы Кытай Халык Республикасындагы шушы гореф-гадәтләрен күрсәтеп, биюләрен, җырларын күрсәтеп, төрле конкурсларда актив катнашабыз. Кеше яшьтән үк ике ил арасындагы дустана мөнәсәбәтне тоеп үскән әлеге укучылар алга таба да дуслык җепләрен ныгытучылар булыр дип ышанабыз.